Bizim bugün классташлар белән очрашу көне 20 еллык юбилейбезне билгеләп үтәргә җыйнабыз бүген. Авылга җыелыштык. Хәзер инде бергәләшеп авылның үзәк урамында җыелабыз. Менә авылымның урамнарын күрсәтеп китим әле сезгә. Бүген әле иртәнге якта яңгырлы көн булды. Бик курыккан идек. Инде менә хәзер кояш чыккач, көн дә җылынды. Җыелышырга менә дигән мөмкинлек туды безгә бүген, Аллага шөкер. Кибет янында, Нур кибете янында җыелырга сөйләшкән идек. Хәзер барыбыз да шунда киләбез. Иң рәхәт мизгелләр. Әле күптән түгел генә мәктәпне бетергән идек кебек. Инде 20 ел үткән дә киткән, шаккатырлык. Әле кичә генә кебек иде бит. Әнә җыела да башлаганнар инде, безнекеләр басып тора монда. Менә шулай әкренләп кенә без җыелабыз. Күргәнем әле берсен. Синдер аилә тагын, авылын белмәймен. Сколько можно ждать, а? Я чуть дальше поехала сейчас. Привет. Альбина с Гармин тоже. Привет. Привет. Жемиш бұртық. Азмина блок снимаем. Привет. Привет. Афадан сапатақ шықайғара. Нешексіз. Яңа кешеләрне карыйлар алар. Сен что, видеоблог, что ли? Мин әзрәгә. Давай. Үзем өчен. Привет, ничек хәлләр? Бухара вечерик тора полный. Хәлләр? Истәлек өчен булар. Сен чөп тұрма, Райла теләсә нәрсә. Урыкма. Бешенче параграф ничек я попробую особо. Райла янда йөргән. Абит тотып барышанда. Да, Илнурга ташлап киткәнем бар. Әләнде Екатерина вакытында. Тарихта. Моңа да 3нче параграф тигә бу кыз сөйләп ката тигән сөйләде. Сәлам апай. Biz de Fatıma kendisi. Sigandan aldım jaramayı. Sağ ol maskile. Привет. Сахала. Oğlum bilmedim. Хәзер киттек беренче укытучыбыз янына. Менде бір білесің уақытта қойып шей тұрғаны. Да, ладно, қайсысың ғой? Но не изучили. Да. Ну, мы знаем, что есть. Үзебезнең беренче укытучыбызның өенә килдек. Без хәзер шундый кичкенә генә истәлекле бүләгебезне тапшырабыз һәм әз генә аралашып алырга иде безнең сәбәбебез. Дәрес біткенде жауап беріп Наташа, мен ол сұрауын ұмытып қалдым. Мені қатыр Альбина. Альбина, хатırlayayım. İyi balakaylarım, жегермей ol. Бүтен нәрес қойда. Алмаз мұнчада. Алмаз кебет алмады әлі. Алсы, бала білен тұртақа. Эльвира келе алмады. Elleri koytmadı mı, koytmadı. Dünya, turmuş, meşakkatler, canlı kurmaydı. Sığılmalı, zifaf bilsin. Olsu yüzler ümit sungan. Küzgüdeki suretine karab, yüzlerine yaşlar. Moңғайларға буразыналар, сигеге шалник қонған. Жауап берші адымия, бұл қартай. Сірен салма дүсқай, кереяққа қарап. Ма өзі жауап бередін я.
Гомеркәйләр үтеп бара. Мәгънә белән яшәп калырга кирәк. Ашык Дускаев. Тизрәк, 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 тизрәк дип дибә икән. Уфтанмыйм да кебек үткәнемә карап. Тик шулай да зәңгәр аланымны алып, яшьлегем, кая киттең? Кая? Син әйтәм бит, алары көтеңә. Аннары 4нче класстан сезне туктагыз әле әйтәм, алып барып карыйм нигә? Шаныгы белән җикәннегә барып карыйм. Җикәннегә. Хәтерлисезләр. Хәтерлим. Хәзер кайтканда алмазны җибәрдем алдан. Син берсендә утырма, алдан алып барып әйтәм. Мин инде замыкающий булып арттан һәрберсен баланы иң ахырдан барам инде. Хәзер кайтып җиткәнче алмаз тора инде. Килеп җитәсеңме син, юкмы син дип әйтә. Мәйтәм килеп җиттеңме? Шушы apa-japa bulmasa birden kayıtıp cidden. Böyle bir apa-japa arttan kayıtında şuna kadar bu. Emin bağlarga min anday üç fikirlerin etkenge bir koşanda aşılanmadım. Eğitsinler olar tiyişlerini eğitirler. Şuna göre siz bir üç fikirli buldunuz. Şuna göre sizni mindən çıqqandan soң sizdeki klass yetekçileri mina deyip durdular sizin. Min də oxuyan bağlarını, çünki onlar nərsəgə Birinci okutuşыбыз белән аралашып алгач, инде без юлыбызны дәвам иттек. Күрше авылга, Олы елгага юл тоттык. Олы елга авылында безне укыткан класс җитәкчебез Алсу Фәрит кызы яши. Polizei, 3, 4, Grenadier, 5, 6, alte Gags, 7, Makine kası. Сидя в Казанда iş bala. Многодетный была? Осы бірінші курста колледжда. Скоро я била инде. İkinci klasta işte добрал тогузай. Рафаэль екі малай бар, тоже емесің бе? Жоқ, бір малай бар. İki malay inде. Biz Kazan'da biz olsak. Не бақташтан. Koyta kurmayız. Koyta sıkışıp aytırayım diye. Ama sizde işe bitti mi? İş kas. Қай атыраудан етмей, главный бақыт болуға керек. Ишен сау болуға керек. Единственный алмазда біздің айнышылар жатырса. Біздің нәрде yok bitti mi? İlnaz'ında поман бірге. Менә шулай класс җитәкчебез белән дә аралашып, хушлашып инде без кабат юлга кузгалдык. Менә шулай инде алга табада юлыбызны дәвам итәбез. Без хәзер Имәнкискә дигән бер авылга юл тоттык. Әлеге авылда база отдыхы бар. Шундый ял итә торган урыннар, беседкалар, шулай ук өйләр. Аерым кешеләр өчен менә алданрак сөйләшеп куеп, шулай билгеләнгән вакытка килеп, рәхәтләнеп ял итә торган урыннар бар. Менә хәзер без шунда юнәләбез.
Almak. Da. Mında. Aslında üstte konu. Şunun abisi var anam. Ya şunun niye bu? Bilmenisi. Haydi kız. Bulanın mayınına bakıp alıyor bu gün. Bilemek ne etmiyor. Korktum ekip. İndire bakalım. Матур икенмин да, кафе да бар эми, ошондой үйлөрү бар. Яраса канын ичинде. Я самый дорогой не сорайли. Әзерләнү процессы, кар бастатып жүгерә. Да мангалар да бар икән эми, шәп. Ой-ой, монда шундый зур. Шикарно просто. Ярым икән соң аны чыгарга. Шәп. Сулар үтә икән. Шундый бит монда камышәп. Шикардос монда. Да olsun. Так, мена mayonez kızlar. Olsun. O bloger. Блогер түгел инде. Блогер шунашыйм, чаркинеге берип чак. Төшерәбез. Эскене процессны төшерәбез диде. Давай. Виктор Шеп. Biz bununla yürüyelim bunda. Bunlar var. Точно. Баларға керек. Ай, күсидердің ақыры. Де әзірлік процесслары бара. Siz bir üzerine sırayla evlendiniz. Kızlar şekilli. Yeni İrayla. Азин да. Максимский спуск. Да. Fadik var mı Fadik? Tüm kartı ucanda. İyi. Kızlar kileminde. Давай, düşürüp alalım. Dilere, indire. Kilitlerim de, Edine. Demir şaşlıklar. Томатный. Bizde su varmış, bizde tertipler. Onu uzuluş mu? İllo. Nasıl? Kutu tane de. Kutu. Ay şu mu sasın? Ahmet. Yine yürümüz. Dilere bunu bana bu dedim. Asla bitti manço böyle. Bizim diğerine koyup bergenler mi? Şaşık aşağı kuşuna sunğança.
Sen de alırsan. Salam. Давайте bazılar beylemler bile. Neni verelim? Kızakmaya ver, bana mısın? Kesme su bile yok mu? Тушаргае. Говра. Барабдан? Я за хуяма. Кубалек матушины. Абу миңа булдымы ни? Темный şey bu. Koyu bulaydı bu kanışı. Bakma gerek. Niye gerek mi? Sana kerektiren işimsin bunu. Nişep. Rahat mı hasta? Anda jil sokun. Öyle alışacak canım. Maya indi. Oh, ulan. Ne kadar soğuk nedir? Мужик, 5 лет голова. Так вот, что ты просто не боялся маски. Ты оставила на зуб. Сатауга не знаю. Sağ Sen spesxayan etkənsən. Yok mu sana gerek mi? Sekarang sangat pun. Paralel. Bizning bayramimiz davom etadi. Biz hozir tog'im shoshlik pishirishamiz. Nima mısın buraya? Nishab tushiribmi? Telefon tutup. Yo'q, men tushiraman. Istalik bit. Har vaqtda da. Bu kabaş kenar, gömbesi yok şu an bu. Ayrım bilen şey. Sen ne bitin de? Ayrımına mı? Birge tuğu mu? Birge değil. Ama öyle değil.
Güzel fayda var. Başla. Нишләп уяласыз? Сөйлесегез килмимени бирә шундый матур мизгелләрегезне укыган вакыттагы? Апай сөйлем дигән шул тәлә сөйләмәй. Пока сөйләштем я. Яраткан укытучыларыгыз кем иде? Яраткан укытучым Марат абый. Марат абый дисезме? Марат абый информатика обыжыны яраттың, әйме? Короче, бөтенесендә. А син, Рафаэль? А? Син кем инде дәресләр? Яраткан дәресләрең юкмы? Ничего кандай белмим. Я вас я пошайым. Сайма па. Химияны яратадыр инде. Химияны яратадыр инде. Биология итәле, таям. Кызгы. Карады, ничек керек жауап айтайын. Вообще бармый. Потому что анда әдәбият керә, татар теле, ике тарих мында. Бар дейм енді вообще ортасында жалыяны. Болмасында. 2 көн укыйдыр иде, 3 көн укыйдыр иде. Жайды балалар ярда тагын 2 көн. Тагын 3 көн. Файда кедеринде. Илнас хаман. Илнас соңга каладыр инде. Ике төрле киемен киебеме? Жылдан гына. Иң кызык. Килә торган тагын инде. Сәрдә карыйдык, Илнас килә. Әле Кра, рәйс тигән синдә укыга. Әле 80 җиденче елгымы? Шойда. Сорау синең яраткан дәресең? Нинди иде? Мәктәптә укыганда. Дәресләр бар иде анда диген. Нинди предметлар? Барсы нәрсә? Яраткан укытучың бар идеме? Бай бара юк. Нишләп син? Барсын да яраттың. Физика, ту, компьютер мәсәхә. Физик сам, тигорста. Тигорста яннар мендәре күчти чу. Анда компьютерлык информатика күчтегәндә күчти. Физика нәрсә кыймый, анда русский истеге гумерны. Гумерны тегендә күчтеләр инде. Да, гумерны кайны бүлмә бар янда. Анда балачаклар инде. Балачак ишендә, анда берсен кызык тапты. Әнә. Капкан әйбер. Бүдән кием юк. Йомсаң шул. Насатам, җылсаң прессын җавап. Мә, белмәсәң шит чыган кремәсен өчен. Да, муфтыграк кирәк иде. Атындыгызмы соңында нормальныймы, кызыкмы? Без Загашыга барадыр, сез кая барадыр? Biz kaladırık diye koreografический kabinetler. Arayla hatırlıyorsun burada bir koreografический kabinetler. Tege başlangıç klaslar şu niye yaptılar? Biz burgunu alıp terizden kışkırgan edik. İtkiler sartan öyle. Kızık çakar var yine. Şekerin bir geniydin, buradayken uyanma. Sen gülgen şeşeklerden, onu papatyalar. Nişep jüri bu bütün şunu korkmasın. Özür, Ömer'de de korksana mısınız? Yeşmiş. Bila kapitan maşale. Zira çok oturup anne tarafı tafkira.
Велосипед? Машина инде өтөп ишинди. Кушлар сайрый. Менә шуның белән шул безнең саубулашу мизгелләре килеп җитте. Ярый, пока-пока. Саубулашу мизгелләре бигрәк тиз килеп җитә икән. Кайтырга да кузгалдык. Искиткеч рәхәт көн булды бүген. Классташларыма бик зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Сезгә саулык, сәламәтлек, озын гомерләр телим. Бик бәхетле булыгыз, кадерлеләрем. Һаман да шундый гади булып калыгыз. Бер дә үзгәрмәгез. Сез супер.